Дип шаулый су дулкыннары. Лә иләһә иллалла дип сүнә ут ялкыннары. Лә иләһә иллаллаһ дәрәҗәгә мендерә. Лә иләһә иллаллаһ тәмуг утын сүндерә. Лә иләһә илляллаһу, бу дөнья мәңге түгел. Лә иләһә илляллаһ дип әйтергә авыр түгел. Лә иләһә илляллаһ һәр көндә кем күп әйтер. Лә иләһә илляллаһ ризыкларны киңәйтер. Лә иләһә илляллаһ гомерләрнең изгесе. Лә иләһә илляллаһ яшәешнең көзгесе. Лә иләһә илляллаһ гарше көрси баскычы. Лә иләһә илляллаһ сигез җәннәт ачкычы. Лә иләһә илляллаһ дип яктырта кояш нуры. Лә иләһә илляллаһ дип каршылый иртә таңны. Исламның биш бинасы, әүвәл иманны белү, тагын биш вакыт намаз фарыз иткән Ходаем. Балигъ булган кешегә ураза тоту фарыз, акчасы җитәрлек булса, зәкят бирү дә фарыз. Бишенчесе, хаҗ кылу, юлында имин булу, шундый яхшы эшләрне фарыз иткән Ходаем. Кояш батып, галәм күмелгәч, Ахшам ача серле күзләрен. Мәгълүм булган ахшам намазына Чакыра ул, әйтми сүзләрен. Чакыра ул, Әйтми сүзләрен, хуш исләрен бер-ике ахшам гөлләр. Шәфәкъ вакытында ачыла күзләрем. Ураза тотып, намаз укыганга азан әйтә ахшам гөлләре. Хуш исләрен бер-ике ахшам гөлләр. Шәфәкъ вакытында ачыла күзләрем. Ураза тотып, намаз укыганга азан әйтә ахшам гөлләре. Бәхет юлы изге намазда Аллам исетә исән чагымда. Пәйгамбәрнең хәдисләрен укы, Рәхмәтеннән куймас ул чакта. Бәхет юлы изге намазда. Хуш исләрен бер-ике ахшам гөлләр. Шәфәкъ вакытында ачыла күзләрем. Ураза тотып, намаз укыганга азан әйтә ахшам гөлләре. Хуш исләрен бер-ике ахшам гөлләр. Шәфәкъ вакытында ачыла күзләрем. Аллаһ Субхана ва Тәгалә рәхмәтләрен яудырып, һәммәбезгә дә үзенең сөекле дусты Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең нурлары белән аның шәфәгатенә ия булырга насыйп итсен һәммәбезгә дә. Ә хәзер сәхнәбезгә Татарстанның халык артисткасы Флера Сөләйманованы чакырабыз. Сабырлык турында. Сабырлыктыр эшнең башы, Сабырлыктыр күңел хушы, Сабырлыктыр иман нуры, Сабыр бирсен Тәгалә Алла. Сабырлар җәннәткә керер, Аллаһының рәхмәтен күрер. Сабырсызлар җәһәннәмдә, Сабыр бирсен Тәгалә Алла. Сабыр иткән бәндәләрне шәһитләрдән санаганнар. Сабырлыкның савабын китаплардан караганнар. Сабырга рәхмәтем диде, Сабырга дәүләтем диде, Сабырга җәннәтем диде. Сабыр бирсен Тәгалә Алла. Кабер дигән макам сарай, Ишеге юк, кереп булмый. Сагынсак та, саргайсак та, Кыямәтсез күрешеп булмый. Түзә алмый йөрәк сыза, Күзләрдән яшьләр коела. Сабырларны Аллаһ сөя, Сабыр бирсен Тәгалә Аллаһ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور، الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله المولانا العظيم. Сәхнәгә Татарстанның халык артистын Хәлим Җәләловны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм кардәшләр. Рөхсәт итегез сезнең барыгызны да бүгенге изге бәйрәм киче белән ихлас күңелемнән тәбрик итәргә һәм сезгә үземнең иң изге ихлас теләкләремне юлларга. Сезнең игътибарыгызга шагыйрь Кадир Сибгатуллинның бер шигыре. Дога. Оныттык без сине, Хак Тәгалә. Гөнаһларга батты бәндәләрең. Ярлыкавы ансат түгелдер шул. Бисмилласыз кылган гамәлләрен. Дуасыннан аерылды кеше. Миһербанын җуйды, савапларын. Бәндәләргә килде авыр көннәр. Бирә инде хәзер җавапларын. Дөнья тулды угры карак белән. Яләнде яман ришвәт, фәхеш. Бәндәң бүген таныр хәлдә түгел. Үзе фәхеш, балалары фәхеш. Кая бакма ага адәм каны, кая бакма анда ятим бала. Кешеләрең генә түгел, Хак Тәгалә, халыкларың ирсез ятим кала. Кулын сала якын кардәшенә, туган дими, гүя мөмин түгел. Шәфкатьсезләр артты, имансызлар. Болай яшәү Хода мөмкин түгел. Кичер безне, борыл безгә таба. Туктата күр безнең вәхшилекне. Соңгы өмет синдә, тик син генә коткарырсың безне, кешелекне. Кодрәтләрен ал син явызларның. Коткара күр безне угрылардан. Бир син безгә кабат көч һәм куәт. Бар бит әле җирдә тугры балаң. Үзебезгә хуҗа була алмадык. Без яңадан синең колың булыйк. Алла сүзе керсен бәндәләргә, без яңадан синең улың булыйк. Комсызларның тый син нәфесләрен, харам ризык бирмә бирәннәргә. Мәрхәмәтле бул син разыйларга, биргәнеңә шөкер дигәннәргә. Оятсызны зинһар узындырма, артык ирек бирмә әрсезләргә. Тыйнак җаннар бик күп кыйналдылар. Сихәт кирәк хәзер хәлсезләргә. Гөнаһларны безнең кичерә күр. Алдык бугай инде җазаларын. Син күрсәтә күрмә яңаларын. Без күрмәгән бәла казаларның. Шунысын да сорыйм тагын, Ходам. Артык тигезләп тә бетермә син. Кеше итеп үзең яраткансың, мескен итеп аны үтермәсең. Замананың кырыс кануннары канатларны безнең каермакчы. Иң заруры илгә иман кирәк. Газиз иманыңнан аермачы. Какшамасын өмет, кодрәт кирәк. Вакыт җитте безгә уянырга. Хак Тәгалә коткар җаныбызны, ярдәм ит син безгә инанырга. Барып җитсен иде сиңа берүк. Кабул булсын иде шушы догам. Башларымны күккә бәрә-бәрә. Сорыйм синнән, сорыйм синнән, сорыйм синнән, Ходам! Бәйрәм белән барыгызны да! Сәхнәгә Татарстанның халык артисткасы Гөлзада Сәфиуллинаны чакырабыз. кыргансың, биреп аңга гүзәлсен, йолдыз куеп бизәгән, тере иткән Аллаһу, йолдыз куеп бизәгән, тере иткән Аллаһу. Әмдәх миләл җымра катәлләм, сәл Аллаһу бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм. Нинди хозур гамәлең, ни кырсаң да әмәлең, кодрәтеңә чикләр юк, заманнарың Аллаһу, кодрәтеңә чикләр юк, гамәлләрең Аллаһу. Әмдәх миләл җымра катәлләм, сәл Аллаһу бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм. Ой, хайниләр кырабыз, гөл бакчада торабыз, Казаным алтын шәһәр, мең яшәр ул Аллаһу. Казаным алтын шәһәр, мең яшәр ул Аллаһу. Әмдәх миләл җымра катәлләм, сәл Аллаһу бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм. Уян бак тирә якка, хозур дөнья хикмәткә, җан-тән белән кулга кул берләшәбез Аллаһу. Җан-тән белән кулга кул берләшәбез Аллаһу. Әмдәх миләл җымра катәлләм, сәл Аллаһу бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ бәдрә вә сәлләм. Әмдәх миләл җымра катәлләм, сәл Аллаһу бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ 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 бәдрә вә сәлләм, Аллаһ, Аллаһ. Гөлзада Сафиуллина. Безнең татарларда Мәүлид бәйрәме икенче олы бәйрәм булып тора. Гомер-гомердән. Әгәр дә тарих белән кызыксынган кешеләр булса, аны күрәләр, беләләр. Шушы Мәүлидләрдә Сөләйман Чәләби дигән кешенең касидәсен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тууга багышланган касидәсен татарчага да тәрҗемә итеп, төрек теленнән гарәп теленә дә тәрҗемә итеп укып, бөтен йортларда, өйләрдә шушыны укып, хәтта инде бүген дә без аны искә төшерә башладык, шуны яңадан кайтара башладык, Аллага шөкер. Ә инде хәзер сезнең каршыгызга төрек кардәшләрне шушы Сөләйман Чәләбинең оригиналь булган үзенең касидәсен укырга һәм дә төрек мөнәҗәтләрен әйтергә чакырабыз. Рәхим итегез. Barşagızga da hayırlı mevlid kişileri. Allaha Teala bu aylarımızı Peygamber Efendimiz'e layıklı kişiler bularak uzdurga nasip etsin. Allah'ın selamı ile başlıyoruz. Esselamu Aleyküm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Efhal mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'ya salat. Amin Hatun Muhammed danesi. Ol sadeften doğdu oldur danesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt derişdi heftehu eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın. Çok alametler belürdü gelmeden. Ol Rabi'ul evvel ayın nicesi, 12. gece isneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi. Bir acep nur kim güneş pervanesi. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri maşrık, biri mağrip danım. Biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Geldi huriler bölük bölük bur yüzleri nurundan, yüzleri nurundan evim doldu nur. Çevre yanıma gelip oturdular, Muhammed Mustafa'yı birbirine muştular. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kanıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne müştakdır insü melek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezî câe bil hakkil mübîn ve erseltehu rahmeten lil âlemin. Alemler nura gark oldu, efendim doğdu gece. Alemler nura gark oldu, efendim doğdu gece. Mümin münafık fark oldu, efendim doğdu gece. Mümin münafık fark oldu, efendim doğdu gece. Arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü. Arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü. Hep susuzlar suya kandı, efendim doğdu gece. Hep susuzlar suya kandı, efendim doğdu gece. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Mübarek Ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Mübarek Ravzana Günlerin ne günlerdi, çağların ne çağlardı. Günlerin ne günlerdi, çağların ne çağlardı. Sen dünyaya gelmeden inananların vardı. Sen dünyaya gelmeden inananların vardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetin göz bebeği, göklerin Resulüydün. Ümmetin göz bebeği, göklerin Resulüydün. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Düşkünlerin kanadı, yetimlerin sahibi. Düşkünlerin kanadı, yetimlerin sahibi. Elçisin elçi geldin, elçilerin gönderdin. Elçisin elçi geldin, elçilerin gönderdin. Sen ruhunu Allah'a, elin ümmete verdin. Sen ruhunu Allah'a, elin ümmete verdin. Gel ey Resul bahardır, hacdan döner gibi gel. Gel ey Resul bahardır, hacdan döner gibi gel. Miraçtan iner gibi bekliyoruz yıllardır. Miraçtan iner gibi bekliyoruz yıllardır. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Düşkünlerin kanadı, yetimlerin sahibi. Düşkünlerin kanadı, yetimlerin sahibi. Düşkünlerin kanadı, yetimlerin sahibi. Allah'ın rahmeti olsun. Kardeşlerimizle. Җиһанны тетрәтмеш иде синең олуг куәтең. Кайда халкың? Кайда милкең? Кайда бөек дәүләтең? Габдрахман коесының төбе тирән, суы күп. Шәһри Болгар сәхабенең исеме калган, үзе юк. Илемнең изге җире бу. Мәңге күңелдә Шанлы Болгардан бүген хәсрәт түгелә Хәрабә белән хәрабә нидер сөйләшә Ерак еллар артыннан безгә ул дәшә Яулар үткән бу җирдән шомлы җил искән Ни булса да көн булган әмма без исән Борынгы ил Болгарны онытмый халык Үткәннәрнең авазын тыңлый таң калып Изге Болгар күңелдәге тарих сызган караңгы юл Ничек аны онытаек Эш сөючән халкым исән Йөрәкләрдә ялкын исән Дәвам булып дәвергә ядкарьләр калган Бабамнарның васыяте хәтердә һаман Кол Галинең җырларын чыгармыйк истән Болгарларның дәвамы татарлар исән Изге Болгар күңелдә гел тарих сазган армалы юл Ничек аны онытаек Эш сөючән халкым исән Йөрәкләрдә ялкын исән Галәмнәрнең тәрбиячесе Аллаһы Раббыбызга барлык мактау шөкерләребез ирешсә иде. Сөекле Сәгъдебез Мөхәммәд пәйгамбәребезгә, аның сәхабәләренә, моннан ашкан әрвахләргә, әүлияләргә, пәйгамбәрләребезгә, илебез тынычлыгы өчен шәһид киткәннәргә, ата-бабаларыбыз рухына хәер-дога вә сәламнәребез вә туктаусыз салават шәрифләребез әйләсә иде. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инде дәвам итеп сәхнәбезгә кунагыбызны Чуашстан Республикасының мөфтие Әлбир хәзрәтне чакырабыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нурлы Казаныбызның мәгъриб мәшригыннан пәйгамбәребезнең сөекле туган аен хөрмәтләп, шушы күркәм залга килгән хөрмәтле мөселман кардәшләребез, хөрмәтле апалар, абыйлар, сөекле милләттәшләрем, Чуаш Республикасында яшәгән барча мөселман кардәшләрегез исеменнән сезгә шушы бәйрәм уңаеннан ылы сәламнәребезне җиткерергә рөхсәт итегез. Менә Аллага шөкер, Мәүлид бәйрәме бөтен дөнья буйлап гер китереп, нурлар чәчеп дәвам итә. Һәм менә Казаныбызда да Аллага шөкер, бүген чиратта ничәнче мәртәбә инде без шушы Мәүлид бәйрәмен бергәләшеп уздырырга диеп килдек. Кайберәүләр ул мәүлетне бидгать дия торганнар да бар. Ләкин Аллаһ Субхана ва Тааля Коръәндә әле генә хөрмәтле хәзрәтләребез укыган Бисмиллаһир Рахманир Рахим Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна алан наби Я әйюһәлләзина аману саллу алейхи ва саллиму таслима дигән аятендә Раббыбыз Аллаһ безгә күрсәтә, әйтә, мин үзем һәм минем фириштәләрем ул Мухаммед, ул Нәби саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салаватлар укып тора, әй иман китергән бәндәләр, сез дә салаватлар белән кушылыгыз дигән. Менә шул аяткә таянып, шул аяткә бинаән, менә шушының шикелле халыкларның күңелен йомшарта торган, күзләребезгә яшьләр китерә торган, Пәйгамбәребезнең тормышын искә ала торган мәҗлис мәрасимнәрне уздыру, менә шушы салаватны әйтүгә ярдәм итү булганга күрә, ул Коръән аятына туры килә торган гамәл. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакытны хәзрәти Гомәр радияллаһу анһуга әйтте: "Я Гомәр, диде, син кемне якын күрәсең? Бөтен дөньядагы булган затларга караганда үземне яратам, аннары сине яратам, диде пәйгамбәребезгә. Расулулла алейһиссалам бөтен дөньядан, атаң-анаңнан да артык, әгәр Раббың Аллаһны һәм мине яратмасаң, иманың камил булмас, диде. Бер күпме вакыттан соң хәзрәти Умар радияллаһу анһу пәйгамбәребезгә килеп, "Я Расулаллаһ, бөтен дөньядан да артык мин сине яратам", дисә, пәйгамбәребез, "Менә хәзер инде камилләштең" дигән иде. Хәзрәти Умар ир кеше, батыр кеше. Бер көнне пәйгамбәребезнең вафатыннан соң җомга намазына барган вакытында шул бер шәһәрдә су улагын алырга кушты. Су улагын күрде дә, шуңа тиде дә, бу улакны алып атыгыз дип әмер итте. Ләкин җомга вагазына менеп, халыкка вагазын сөйләгән вакытында бер сахабә торды да, "Я Умар, син менә җомга вагазыңда бер мөселман шунда шул улакны куйган иде, урынсыз куйганнар дип әйттең дә, ләкин беләсеңме, ул ул улакны ул җиргә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үз мөбарәк куллары белән урнаштырган иде дисә, хәзрәти Умар хушын югатып аяктан егылган иде. Пәйгамбәребезгә шул кадәрле хөрмәт, шул кадәрле сөю ул сәхабәләрдә бар иде, без аны күз алдыбызга да бүген китереп бетерерлек түгел. Менә шуңа күрә дә Аллага шөкер, безнең милләтебездә пәйгамбәребезне хөрмәтләп нинди әсәрләр язган. Менә сезнең белән бергә мин дә сөенеп утырам. Үзебезнең булдыклы кешеләребез никадәр матур иттереп пәйгамбәребез тормышына анарга мәдхияләр әйтүләренә. Менә шул безнең милләтебез никадәр генә изелсә дә, никадәр тапталса да үзенең кыйбласын югалтмады, үзенең юлын югалтмады, иманын, динен югалтмады. Җир йөзенә мәңгелек ак эз ясалган көн бу көн. Күп күңел үз нәфсене ак эзгә салган көн бу көн. Һәр күңелдә бер сәмави серле хисләр чаткысы, кайгылы йөзләр куанган һәм агарган көн бу. Сәхнәбезгә яшь сөйләүчене Азат Сафинны чакырабыз. Акыллы, саф күңелле, мәрхәмәтле зат туган көн бу. Матур саф су, бөтен дөньяны керләрдән юган көн бу. Кояш нурын чәчеп, мөкмин күңелне нурлаган көн бу. Кара йөзле кешеләрне каһәрләп хурлаган көн бу. Имансызлар һәм шайтаннар шик өмет өмет өзгән кигән көн бу. Фәрештәләр Ходайга шөкер итеп башны игән көн бу. Очар кошлар, балыклар, барча хайваннар ясый бәйрәм, алайса безгә дә Бигрәк бәйрәм итергә лаек көн бу. Алланың рәхмәте язсын. Сәхнәбезгә Татарстанның халык артисткасы Зөһрә Сәхәбиеваны чакырабыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга ханбикәбез, Казан дәүләтенең соңгы ханбикәсе, ханы Сөембикә ханбикәгә багышланган җыр тәкъдим итәбез. Тарихи җыр. Шигыре Дилә Булгакованыкы, сүзе үз күңелемдә туган иде. Сөембикә, сабыр бикә, Карашыңда үткәннәргә Күпме сагыш, күпме үпкә. Энҗе мәрҗән тәңкәләрең Йолдыз булып сибелдеме Синең күккә Сөембикә. Энҗе мәрҗән тәңкәләрең Йолдыз булып сибелдеме Синең күккә Сөембикә. Сөембикә, сабыр бикә, Карашыңда илең өчен Күпме өмет киләчәккә. Калфагыңа кунаклаган көмеш аең тирә-якка нурын сибә, Сөембикә. Калфагыңа кунаклаган көмеш аең тирә-якка нурын сибә, Сөембикә. Җирне били, күккә аша азан моңы. Сәҗдә кыла мең яшендә Казан җаны. Сәҗдә кылып Хак каршында Сорый синнән, сорый халкың, Фатихаң бир, Сөембикә. Сәҗдә кылып Хак каршында Сорый синнән, Сорый халкың, фатихаң бир, Сөембикә. Фатихаң бир, Сөембикә. Һәр барчабызга мәгълүм, мәгълүм Сөембикәбез хан, хан, ханбикәбез чын мөслимә булган. Аллага шөкер, хәзерге көндә дә Казаныбыз сәҗдәдә. Дус кирәк булса, Аллаһ җитәр. Ярдәм кирәк булса, Коръән җитәр. Байлык кирәк булса, шөкер җитәр, канәгать җитәр. Нәфсе дошман бирер. Нәсихәт кирәк булса, үлем җитәр. Әҗәлләргә дәвалар юк, әҗәлләргә гозерләр юк. Бакый иман белән күчсәк, булыр эшләребез бөек. Бакый иман белән күчсәк, Булыр эшләребез бөек. Барыр җирем кара туфрак, Яттыр җирем кызыл балак. балчык. Кыямәт көне булганда йөземне кыйл, Раббым, ачык. Ата-аналарыбыз дин аерадыр ачы үлем. Ходаем рәхмәтен салса, якты булыр минем гүрем. Ходаем рәхмәтен салса, якты булыр минем гүрем. Бу дөньяда бездән калыр кара туфрак чолгап алыр. Кара туфрак астында кол күзен ачса хайран калыр. Кәүсәр дигән елгалар дин суларыңны эчерсәнә. Яшеннәр яшенәгән кеби сиратың дин кичерсәнә. Яшеннәр яшенәгән кеби сиратың дин кичерсәнә. И Ходаем, сабыр әйлә, теләгебез кабул әйлә. Фирдәвеси җәннәтеңне барчабызга насип әйлә. Фирдәвеси җәннәтеңне барчабызга насип әйлә.